Sen azabını bilay. İştilse. İsyanmisiz tağın bir tapqır, biz tur efirға шығып qarıyız Albina bilen. Әни блогерлар проекты кысаларында бүгін біздің шираттағы қонағыбыз Albina Fazlıyeva, ол бізге өзі хақында сөйлеп кетешек. Біз аның білен бүгін сөйлешебіз балаларны тәрбиелеу мәселелері бойынша үйде тұрып нешік әни бола тұрып, үйдегі бүтін ішлерні башқарып нешік етіп өзіңнің қияларыңны тұрмышқа ашырға нешік етіп ішлерге бола. Шуларның барысы хақында бүгін сөйлешіп кетербіз. Біз бірінші тапқыр кіріп қарадық турдан тур эфирға, ләкин болып шықмады. Біздің техник сәбәпләр арқасында менә һәр Альбинаның кушылуын көтәбез. Һәм тагын бір тапқыр біз аны белән әңгәмә корабыз. Ишетелә. Яхшы ишетеләме? Ой, рәхмәт, бик зур ишетелә дип язалар. Чөнки беренчесендә ишетелмәгән иде. Менә хәзер тагын бер тапкыр Альбина белән кирип карыйбыз. Исәнмесез тагын бер. Аха. Хәерле көннәр. Менә хәзер яхшы ишетелгән кебек. Мин яхшы ишетеләмме? Сез бик яхшы ишетеләсез. Ниһаять, безнең чыннан да бер техник проблемалар булган. Әйдәгез яңа кушылучылар өчен мин тагын бер кат сөйләп китәм. Минем исемем Василия. Мин Сабантуй журналында эшлим. Сабантуй журналы шундай матур проект башлап җибәрде. Әни блогерлар проекты дип атала ул. Без шәршәмбе сайын шушы туры эфирга, Инстаграмдагы аккаунтка чакырабыз әни блогерларны. Ничек блогер булырга, ничек өйдә калып, балаларны тәрбияләп, шул ук вакытта үзеңнең эшеңне булдырырга, үзеңне социаль челтәрләрдә ничек тәкъдим итәргә, шул мәсьәләләр хакында сөйләшәбез, Альбина. Сезгә бик зур рәхмәт ризалашканыгыз өчен шушы матур әңгәмәгә. Безнең менә монда тыңлаучыларыбыз да, караучыларыбыз да ишетелә дип әйттеләр. Минемчә инде хәзер соңрак күрешүләр өчен алар соңрак карый алачаклар, безнең запись булачак. Әйдәгез без әкрен генә башлыйбыз, Альбина. Үзегез белән таныштырып китсәгез иде. Мин Фазлыева Альбина булам. Бүгенге көндә без Балтач районы Бөрбаш авылында яшибез. 3 бала үстерәбез, әлхәмдүлилләх. Минем тегү эшчелектә укыдым мин. Хәзер дә шул тегү буенча эшлим. Кешеләргә заказга киемнәр тегәм. Аның өстәвенә минем интернет кибет бар. Яулыклар, тюрбаннар, палантиннар сатам. Үземнең тагын бер аккаунт бар инде. Плюс блогерство эшен алып барам. Әйтеп китегез, Альбина, сез әйттегез, авылда яшибез дип, шулай бит? Әйе, Бөрбаш авылына кияүгә чыктым мин. Аха, сез кияүгә чыкканда авылга чыктыгыз, шулаймы? Әйе, мин Казанда 3 ел укыдым да, и Бөрбаш авылына кияүгә чыктым. Без инде иремнең әти-әниләре белән бергә яшибез төп йортта. Вот. Альбина, ничек курыкмадыгыз? Сез үзегез шәһәр кызымы? Юк, мин үзем шәһәр кызы түгел, мин үзем дә авылда туып үстем, Кировская областьта, Вятско-Полянский район, Урдашин авылында туып үстем мин. Шуңа күрә авыл тормышы минем өчен таныш. Шәһәргә килгән кызлар бит инде без бөтенебез дә кайчандыр авылда туып үстек. Күп кешеләр шәһәргә килеп укыйбыз да инде соңыннан әлбәттә шәһәрдә калырга хыялланабыз. Әйтегез әле, ничек шулай булып чыкты? Әллә чынлап та авылга да кайтып яшәп буламы бүгенге заманда? Һәм гомумән мөмкинме? Минемчә күп кенә караучыларның һәм тыңлаучыларның шундый сораулары булыр хәзер. Әйе, яшермим, мин кияүгә чыкканда бик нык курыктым. Булыр микән яшәп, иң курккан әйберем даже теге төп йортта яшәү түгел, менә әти белән, әни белән. Менә авылда яшәп булыр микән, җайсыз булмас микән, чөнки минем дә хыялларым бар иде. Казанда ателье ачып, үземнең миндән дә клиентларым бар иде. Ләкин авылга кияүгә чыктым, чөнки тормыш иптәшем авылдан һәм ул авылны бик нык ярата. Ул инде менә бөтен нәрсәне шулкадәр матур итеп сөйли, табигатьне, тормышны менә ничектер матур итеп күрсәтә. Аның мәхәббәте миңа да күчкәндер дип уйлыйм инде. Менә шушы ул инде кияүгә килүгә булмады. Һәм дә яши, плюс юкларны күрә. Әлхәмдүлилләх, мин дә хәзер аңладым, авылдагы тормыш бик күпкә рәхәтрәк. И нәкъ менә хәзер карантин вакытында мин аңа тагын бер тапкыр инандым. Аллага шөкер, авыл тормышы ул
бик иркен һәм уңайлы. Чөнки элеккеге заманда ярар авыллар бик ни булган инде. Суда булмаган, күп итеп маллар асрап яшәгәннәр, эше күп булган, техника булмаган, әйме? Хәзер бит инде Аллага шөкер, без бит шәһәрдән бердә ким яшәмибез. Bütün mümkünlükler de var. Bütün asfalt yol diysen, kibitler, mektep, sadik, alar bütünüsü de şagıve dostupneste. Elhamdülillah, min bik sinem, bik kanaatmen. Çünkü internette var, nesetliysen öz işini işlerge bula. Bütün mümkünlükler de var. Şəhərine sağılğan vaxtda barıb qoytırğa bula. Şəhərine de Allah'a şükür yürümüşü turmaybız. Bik yeş Qozanğa qoyla bilen yol iterge de yürüybiz. Şuna göre min bik kanaat. Siz mene aytып киттегез. Мен Казанда яшәгәндә минем үземнең хыялларым бар иде, телгә яшәргә дип. Ләкин сез авылга кайтуга карамастан, бу хыялларыгызны тормышка ашыргансыз дип аңлыйм, шулай бит? Сөйләп китегез әле шул турыда. Аллага шükür, ул бит менә Аллаһ ризалыгы өчен нәндидер югалтулар. Кичерәсең ки, Аллаһ Тәгалә сине барыбер күрә, белә, ул синең ниятеңне аңлый. Һәм мин уйлыйм инде, менә шушы кияүгә чыгу бит инде хатын-кызның бурычы. Мин менә шушы гаилә тормышын сайлаганыма күрә, Аллаһ Тәгалә миңа тагын зур мөмкинлекләр ачты. Кияүгә килүгә үк инде бөтен кеше белеп алды минем тегүче икәнлегемне. Авылда бит инде сарафанный радио бик тиз эшли, шуңа күрә беренче атнаны ук минем беренче клиентым килде. Мин аңа итәк тегеп бирдем, мин аны һаман да хәтерлим әле. Шуңа күрә Аллага шөкер. Авылда да эшне эшләп була. Үземә бүлмә бүлеп бирделәр дип әйтим инде. Аерым бүлмәм бар, мастерская менә монда, мин монда тегү эшемне дә эшлим. Сторисларны да шушыннан төшерәм. Шуңа күрә Аллага шөкер. Хыялыгыз тормышка ашты димәк. Әйе. Димәк, хыялларны тормышка ашыру өчен кайда да булса булу кирәк түгел. Ул үзеңнән тора, теләк кирәк. Теләк кирәк. Син кайда яшәсәң дә, авылдамы, шәһәрдәме, кияүдәме, түгел, монсы мөһим түгел, син барыбер аны тормышка ашырасың, шулай. Әлбәттә шулай, Сез ничек уйлыйсыз, Альбина? Менә бу хыялларны тормышка ашыра алу, хыялыңа тугры калу, кайчан тәрбия моментында кайчан салына микән? Сез үзегезнең балаларыгызны менә тәрбиялисезме? Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ниндирәк юнәлештә балаларны үстерергә кирәк? Гомумән, бу турыда әйтергә кирәкме, юкмы? Бу хакта нәрсә дип аласыз? Миңа калса, бу күп нәрсә теге үрнәктән тора инде. Мин мәсәлән, үзем үскәндә дә дәвани белән үстем. Ул да тегүче иде. Ул нәселдән дә киләдер инде безнең. Ул һәрвакыт кешеләр белән аралашып, шундый актив тормыш алып бара иде. Ул сату эшендә эшли иде, күлмәкләр дә тегә иде. Мин менә шуны күреп үстем. Һәм миңа да юккандыр дип уйлыйм. Мин үземне шулай яшәргә тиеш дип уйлыйм. Анда гаиләдә теге ашау пешереп, җыштырып кына түгел, именно үзе эшеңә дә вакыт табып, һәрвакыт хәрәкәттә булып, мин шундый шуны күреп үскәч, үзем дә шундый булырга тырышам. Мондый ситуациядә дәвани нишләгән әле, ничек үрнәк алып, хәзердәген ул инде мәрхүмә булса да, мин гел искә төшереп, гел уйлап, менә бу балалар тәрбиясенә килгәндә дә алар бит күреп үсә. Әни кеше нишли, ул гел хезмәттә, мәсәлән, эшли, тырыша, ашарга да әзерли, гаиләсендә карый, алар аны күреп үсә. Ул бит үзе дә тәрбия, шулай бит үрнәк булып тору, шулай бит. Менә сез әйтеп киттегез, дәванигә карап, дәвани үрнәгендә үстем дип. Сезнең балаларыгыз шулай, шулай бит? Бездә хәзердә төп йортта яшибез. Мин үзем дә шул төп йортта үскәнгә күрә, минем өчен бу бик таныш. Һәм минем балаларым да әби-бабай белән, әби-бабай тәрбиясендә үсәләр, Аллага шөкер. Бик канәгать. Яшьләр, яшь кызлар кияүгә чыкмаган яки җыенучы кызлар әйтәләрдер. Ничек инде ул мөмкинме соң иптәшеңнең ятәңсе белән яшәү? Бу сез бармы? Альбин, чынлап та бу дөресме, шулаймы дип? Мен директкада иң еш сорау, наверное, шулдыр прямой эфирларда да ничек инде кайната белән яшәү, ничек соң ул хәзерге заманда бит инде алай бик яшәмиләр. Тагын дә Җәлиләти ул гомер буе хыялланган, шулай балалар, оныклар белән яшәргә, име?
Şuna göre Problemi yok mu başla bir? iyi, Allah'a şükür evet. Lekin şulay da Kilişlerimiz siz qaynata bilen yaşarga jyňgan, yaşarga tileşi yaş kilinlerge yazıp berasiz indi kagydalaryny. Niçin özüňe tuturga? Barmady kagydalary ýokmy goňundan? Hemalar işlip iyi de birge yaşayan vakitte baribir de bir-birine yol koya bilip gerek. Şulay bitine alar ulu pokoleniya, alar başka şurada üsken kişiler. Şulay bit. Biz indi başka türlü. Alarda yol koyabilirge tiyiş, biz de yol koyabilirge tiyiş. Bir-birimizni anlaw bilen kompromis toba bilirge. Anları bir-birine sabr ite bilüde gerek. Şulay bit. Şuna göre mine şunday ezrek pravillalarını aytırge bulaýyn da kiňeş ite. bizge rahmet big zor. Bizge soru yazalar, böyle biz şelbine Tatarstanda tuğup üsmegen. Niçin şulay Tatarşa matur etip süreşe eken? Niçin kimi şulay saklap kaladığız? Min Kirov ülkesinde üstüm. Bizden inanda Uruslar da bik köp, Tatarlar da bik köp. Men özüm Tatar awulunda üstüm. Mektepte Tatarşa okudyk, lekin anda bizden süýleşүү ezrek Rusçaly Tatarşaly idi. Kuşup süýleşүү idi. Mында kiyowga kilgeç, bir boş ýoklarynda mында şip-şista Tatarşa süýleşeler. Menim üçin ol даже seyir bolup tuýulaydy. Şuшы hazır bitine men 9-njy ýyl ýaşaým mында. Joylap tilni komilleştirige tırışam. Eli menim baribir de tuluşynça kilip çykmay, ezrek rus sözleri baribir kuşup süýleşenile, lekin men öz üstümde işlemeýdi. Tatarşa kitaplar okup, mine üýdegilerde bizning şip-şista tatarşa süýleşe, awulda da üýde degin şulay süýleşebiz emi. Irim bilen degin indi ol har wagt meni düzeltip tura, ýok indi bulay aýtasy tügül, tigile aýtasy diými? Şuna göre joylap bula elhamdülillah. Hem balalar bilen Tatar tilinde aralaşasız Malbina. Eye. Tatar. Sizden onda Tatar mı? Balalar mektepte okuýarmy? Eye, bizning awulybız Tatar awulymynda, sadikda da, mektepte de bar tik Tatarşa gana süýleşerler. Ýary rahmet bizler. Kitaplar okuyym, Tatarşa tilimni kamilleştirige tırışam dip aýdyp gitdigiz. Balalaryňyz şurak Tatarşa kitaplar okuymy hem Tatar jurnallaryna kilgen wagtda siz bizning bitini Salavat, Sabantuy diýen jurnallar bar. Bu jurnallaryny balalarga okuýsuzmy, ýa-ki alar özleri okuýarmy, aldyrasızmy? Kızganışka koşu men indi oldurabız dip aýta almaým, çünki jurnallar anda ýolgan ýok. Muna gejitler ola äti bilen alar bik ýarata okurga. Boğalarga kilgende äti bizning kitaplar bik ýyş olup gaýta boğalarga. Tatar kitaplary elifbanyň mündigine matur variantlaryny olup gaýtmy. Kişkineden men oşatkanda boğalarny kitap көрсетip oşatam. Alarga bitinde nişikdir atlikaytyrya kerek dip aýtym men diými kişkine şokta. Nişikdir kişkineden bizning Zeynep de bik kitaplar ýaratdy. Mine hazır Salih Üstein diýme Halim degini oşatkanda men aňa kitap көрsetirge tyrşam. Şuna göre kitap okumayız diye aýta almaým, eýe okuýbys. Niler bitinde kitap tugul telefon tutturga tyrşalar. Eýe, mine mende ýygtybar edem, oşaganda meselem goýup balalarga telefon tutturalar, emi applikatsiýa itsin üçin oşatyrga emi kisözlenmesinge. Men şuna göre bu işrakda kitap көрсәтергә тырышам, çünki әйтәм бит әти безнең бик күп kitaplar алып кайта, шундый красочный, матур, татар телендә, мен шуларны күрсәтәм инде. Альбина, сөйләп китегез әле. Балаларны тәрбияләү, төп җирдә булу, ул инде хатын кызның күп әлбәттә өйдә эш күптер. Өйдә эш бик күптер инде. Төп йортта булгач, балаларыгыз да күп, балаларны һәркайсын ашатырга, карап бетерергә кирәк. Kiyindirip bitirilge kerek, derslerini hazırlarga kerek. Şuşu iş vakitinde, şuşu hayran meşakkatli, köngüllü meşakkatli turmuş arasında özüňizge nişik vakit tabasız, kaçanrak tabasız siz ani? Balalarını yuklatıp bitirek bir kişiymi şundan soňra. Ýa-da nişikdir aldan bolup goýasızmy? Bunlar maňa bek zor köş kerek menimçe. Çünki ýa-da balalar östürüp öldürüp, ol indi şunu hatly hatan kızını özüne tartıp ala, ama bütünle işe almasın kebek tuyula başladı. Direkte balalar bir akıl bolganda sizde şuna bitindi. Alar bitindi bir akıl sizin. Mine munyň nişikleri bar. Özüňni nişik ýogatmaska şuşunda, özüňniň haýallaryny nişik tugry kaldyrga hem özüňniň işiňi nişik bitirerge. Siz maňa nişik kildigiz, maňa nişik erişdigiz. Mugaýyn
кинеткine bulmagandır indi, ağırlıklar da bulgandır. Шулай инде кичкене балага да игътибар күп кирәк бит инде, аны карамыйча торып булмый, ләкин әгәр дә теләк булса, үз эшеңә һәр вакыт табырга була инде. Баланы көндезге йокысы бар әле, аны йоклаткач яки төнне дип әйтерме, кичке йокысын йоклаткач баланы. Хәзерге моментта инде минем Аллага шөкер җайлы, чөнки кичкене балам да садикка йөри, алар зурысы мәктәптә инде, кичкенәләре садикта. Шуңа күрә бүгенге көндә минем үз эшемә вакыт күбрәк. Ләкин мин һәрвакыт уйлыйм, менә без хәзерге заманда бик рәхәт һәм иркен тормышта яшибез. Мин әйтәм бит, үземнең дәвамимне дә күз алдыма китерәм, ул да 5 бала алып кайткан. Ул бит инде элеккеге заманда аның кыр юу машиналары да булмаган, кара эшләре дә күп булган, мал да караганнар, утын да үзләре алып кергәннәр име. Аны хәзер санап бетерерлек түгел, инде без телдә генә сөйләсәк тә аны күз алдына китерү бик авыр. Чөнки без хәзер рәхәткә чыктык, кирне дә машина юа име, теге ашау пешерү дигән бик җайлы бит инде. Bütün mümkünlükler var. Şuna göre Allah'a şükür deyip işlerge gerek diye buyuruyorum. Bağlar üstlerge de bütün mümkünlük var. Kiyim de var. Alarga türlü oyuncaklar, atlikayışı şunday birler de bik köp. Anarım min kichkineden bağlarını samostoятельностька үйрәтергә тырыштым инде. Һәр вакыт кырында ой балам, ой җыгылдыңмы, ой моны бирейме, тегеләйтимме, булайтимме дип гел кырыйларында бөтерләнеп йөрергә тырышмадым. Үйрәнсеннәр үзләре, анда минем мәсәлән Зәйнәп инде 1 яшь тулганчы астына сигән очракта да үзе штанын салып, шул сигәнен сөртеп куядыр иде, алып барып табакка салып куя иде. Ул яктан менә әйтәм бит, субханаллах, мин бик самостоятельный булдым, малайларда бик тыныч иделәр минем. Мин мәсәлән үз эшем белән утырганда да, тегү теккәндә дә алар кырыйда идәндә уйнап утыралар иде. Минем сантиметровый лента тотып, материалларны тотып, шуңа күрә алар кичкенәдән үк шулай минем янда үз эшләре белән шөгыльләнеп утыралар иде. Ярый, рәхмәт бик зур. Альбина, блогер булу теләге ничек барлыкка килде? Гомумән, ничек шушы эшкә керешергә булдыгыз? Без бит инде бүген сезне блогер дип әйтә алабыз, чынлап да сезнең подписчикларыгыз күп, сезнең бик кызыклы аккаунтыгыз бар, сез сторисларда төшерәсез. Бик күп файдалы киңәшләр дә бар, рецептлар да бар, анда һәр темага табырга була. Үзеңә нинди дә булса матур пост, яисә фотосессияларыгыз да бик матур сезнең. Бу бит инде шулай бик зур хезмәт. Бик күп вакытны бик күп ала инде алай. Siz ничек моңа килдегез? Һәм гомер бу турыда уйлаганыгыз бар идеме? Бу мин әйтмәс идем, менә шундый теләк бар иде, менә хәзер мин алам да блогер булам дип, әйме? Ул минем әкрен-әкренләп шулай килде. Мин бит инде заказга киемнәр тигәм. Һәм шуны ВКонтакте сайтына урнаштырып бара идем. İlk günlerden bir günde mea dus kızlarım ettiler. Albina ВКонтакте bit inne һәр кеше утырмый, нәрсәгә һаман шунда куясың иде, Инстаграмга дип инде. Мин ничектер үз итмәйдем, Инстаграмны аңлап та бетермәйдем. Бу хәлимне алып кайткач инде, 3нче баламны алып кайткач. Аннары алар мине күндерделәр. Мин үземнең теккән киемнәремне Инстаграмга урнаштыра башладым. Һәм якын тирәләр, анда таныш белешләр ничектер сразу теге язылып миңа күзәтә башладылар, име куйган киемнәрне. Мин инде җайлап кызыклы итеп үземнең эшләү рәвешемне видеога да төшерәйдем, һәм шуны матур итеп монтировать итеп куя идем. Шулай җайлап, аннары постлар яза башладым, уй фикерләрем белән бүлешә башладым. Миңа ничектер пост язу ошый. Менә именно текст белән үземнең уй фикерләремне бирү минем электән үк килә инде ул. Студент вакытта да минем үземнең аерым блокнот бар иде, ул минем хәзер дә саклана, анда ошаган шигырьләрне үземдә язып караган булды. Анда матур выраженияларны яза идем, үземнең фикерләремне дә язып куярга миңа ошый иде. Хәзер дә менә Инстаграм алып бара башлаганда, постлар язып куя башлагач, кешеләр язылып кызыксына башлады. Башта мин башладым только постлардан. Кешеләр минем постымны көтеп алалар иде. Комментарийларда күп калдыралар иде һәм җайлап шулай мин сторисларда төшерә башладым. Шулай менә җайлап блогер булып киттем дияргә дә була инде. Безгә менә бу сораулар язалар, без буларга шунда ук җавап бирик. Югыйсә алар
Яра мин теге бик игътибарлы карамыйм шул сорауларга. Монда язган, Альбина, сезнең ничә бала бар дигән менә? Безнең 3 бала бар. Иң зурысына 8 яшь тула менә хәзер июньдә. Аннары Салих улым, аңа 5 яшь, 6 яшь китте, иң кичкенәсенә 2 яшь, Халим. 2 малай, 1 кыз үстерәбез. Нигә сез дәваны белән үстегез дигәннәр? Бездә төп йортта яшәдек, минем әнием кайнана белән, дәванием белән яшәделәр. Алар менә шул хәтлек тату яшәделәр, субханаллах. Менә мин аларга карап һәр вакыт соклана идем. Ничек шулай менә кайнана белән дус тату яшәп була дип. Мин аны күрә идем, аларның бер-берсенә карата мөгамәләсе, әйме? Бер-беренә карата отношениялары. Мин гел сокланайм һәм күңелдә гел дуга кыла идем. Миңа да шундый яхшы кайнана насыйп булса иде дип. Менә кичкенәдән үк кыз баланың дугасы кабул була диләр бит. Аллага шөкер, менә безнең минем кайнанам да Гөлфәнияне шул хәтлек җайлы кеше ул, әлхәмдүлиллаһ. Мин аңа бик рәхмәтлемен, бик сабыр. Ул яктан без аның белән дус кызлар кебек дип әйтергә дә була. Мин аның белән уй фикерләрем белән дә бүлешәм. Ул да безнең сүзебездә бер кашан да бетми, сөйләшәбез, мәсәлән, чәй эчкәндә дә. Ул яктан мин бик уңдым дип әйтә алам кайнанадан. Сез кайнана белән кайнатага әти, әни дип әйтәсезме? Әйе, әти, әни. Балаларыгыз ничек? Дәвани дип әйтәләр? Юк, алар әйтәләр әби, бабай, минем әтием белән әниемне дәвани дип әйтәләр. Ну, аерыр өчен инде шулай дип сөйләштек. Алар шулай эндәшәләр. Мен язганнар Альбина Афарин, сез теккән күрмәкләрегезне күреп сокланам. Уңышлар. Сезгә үзегез дә бик мөлаем дигәннәр. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт җылы сүзләрегезгә. Альбина, хәерле көн. Так, монда әлегә сораулар юк, шулай сөйләшүчеләр генә булган. Альбина, әйтегез әле, без бит менә бүген әни буларак кына сөйләшмәбез, шулай хатын кыз буларак гаиләне шәгым саклаучы хатын кыз буларак та сезнең белән сөйләшәбез. Сезнең менә шулай блогер булып китүегезгә иптәшегезнең карашы ничек булды? Кайбер яраклар бит каршы төшәләр, кайберләр киресенчә ярдәм итәләр. Монда нинди авырлыклар булдымы, юкмы? Сезнең аның мөнәсәбәте ничек иптәшегезгә? Беренче шуны әйтәсем килә инде, мөслимә хатын-кыз буларак, без бит инде иргә тормышка чыгабыз, әйме, һәм ир безнең өчен гаиләдә хуҗа булып тора. Ир кеше гаиләдә хуҗа. Һәм әгәр дә ир кеше каршы килә икән, хатын-кызның ниндидер эшенә инде, шулай бит без инде аны эшләмәскә тиеш. Шулай, минем ситуациядә, Аллага шөкер, ирем каршы килмәде. Но башта менә мин шушы постлар язып, сторислар төшерә башлагач, шуларны ничектер, уен кебек итеп, ничектер серьезно воспринимать итмәде, ул каршы килмәде, ләкин барыбер дә ул аны җитди кабул итте дип әйтә алмыйм. Ләкин соңыннан җайлап уже аңа да әйтәләр, мәсәлән, хатыныңны карап барабыз, бик ошый, бик кызыклы дип, инде ул җаваплылыгын да аңлый башлады. Бу бит теге гади уен кебек кенә түгел, монда инде нихәтлек аудитория карап бара. Шуңа күрә ул инде аның бик җаваплы һәм җитди эш икәнен аңлый бүгенге көндә, һәм миңа поддержкасы, терәге бик зур, әлхәмдүлиллаһ. Ул яктан мин бик сөенәм. Но шулай да ул сторислардан да минем пост, бердә күренергә яратмый инде ул андый моментта бик медийный кеше дип әйтә алмыйм. Камераны бик яратып бетерми. Шуңа күрә ул минем сторисларда бик сирәк күренә. Ләкин ул каршы килми минем бу эшемдә. Мин аның белән һәр вакыт киңәшләшәм. Мәсәлән, ниндидер предложениялар булганда, ниндидер шундый моментларда менә бу теманы кузгатсам ярар микән, ничек теге кабул итерләр микән дип, без һәр вакыт аның белән киңәшләшәбез. Аның үзенең Инстаграмы бармы соң? Аның үзенең Инстаграмы бар, ул һәр вакыт мине карап, күзәтеп бара. Мин әле аннан сорап торам, лайк куйдыңмы миңа дип пост куйгач, лайк куйдыңмы? Мәйтәм, комментарий калдыр обязательно. Аның Инстаграмы шул сезне карап барыр өчен генәдер инде. Әллә үзе дә блогер? Юк, мине карап барыр өчен генә түгел инде. Аның үзенең дә теге кызыгып, яратып карый торган блогерлары бар, ир-атлар мәсәлән анда. Аларның үзләренең инде кайсанда
Мәсәлән, пышак ясаучылар, анда техника буенча шундый нәрсәләр белән кызыксына. Шуңа күрә үзе дә Инстаграмда видеолар карарга ярата инде. Менә монда безгә сорау язалар. Кухняда кем хуҗа? Мөгаен бу сорау инде. Сез хуҗамы, әллә кайнана хуҗамы? Әллә сез хуҗамы, ирегез хуҗамы? Монда төрле яклап ачарга мөмкин бу сорауны. Әле күптән түгел генә Акшарлыкка тоже ни алганнар иде, әңгәмә кебек. Алар да сорау бирделәр, сезнең кухняда кем хуҗа, кем әзерли дип. Мин анда кызык итеп җавап бирдем, безнең кухняда коммунизм дип. Чөнки безнең бөтен кешедә әзерләргә осталыгы бар. Безнең Җәлил әти ул электән үк инде пешерергә яраткан. Ул кабак ризыклар ярата. Ул кабакны, мәсәлән, бер зур кабак башласа, көн сайын кабактан бер ризык әзерли. Әйтик, бүген боткасын, иртәгә суп пюре, да тагын башка төрле ризыклар. Шуңа күрә ул вакыты булса, безнең әтинең вакыты бик тыгыз, өйдә дә бик сирәк була име. Өйдә буш вакыты булса, ул бик рәхәтләнеп әзерли. Мин үзем дә бик яратам аның әзерләгән ризыкларын. Иремә килгәндә, ирем безнең бик ит ризыкларын тәмле пешерә. Шашлыкларында, всякие казанда пешерергә ярата инде, бик оста. Үзе дә көлеп сөйли инде, мин бит сине ашарга пешерергә өйрәттем дип, теге горурланып сөйли инде ул. Әйе, әйтәм, син өйрәттең дип. Пловны, мәсәлән, ничек итеп җиренә җиткереп пешерергә. Ул яктан аның осталыгы бик зур. Ашау пешерүгә килгәндә. Аппетиты булса, тоже бик тәмле һәм булдырып пешерә. Әнигә килгәндә инде, әни дә безнең манты кебек, пицца кебек коймаклар бик тәмле әзерли. Былай хуҗа мәсьәләсенә килгәндә, все-таки шеф-повар мин үзем дип әйтер идем. Көндәлек ашарга мин үзем әзерлим. Көн сайын, Аллага шөкер, иртә кичле обедка һәм кичкә ашарга әзерлим. Ураза вакытында көнгә бер генә тапкыр калды инде. Вот, былай основной теге эш миндә инде, ашау пешерү. Башка көннәрдә, әгәр дә теләкләре булса, башкалар да әзерли. Кертәсез кухняга башкаларны да. Әйе, рөхсәт бирәм. Альбина, менә сез шундый итеп әйтеп киттегез. Ирегез сезгә әйтә, мин сине өйрәттем, сез әйе дип торасыз яныгызда. Бер әйе дип торып булмый инде улыймы? Хатын кызырат мәсьәләләре ул шактый читлекле, шактый кызыклы һәм бер урында гына тормый торган мөнәсәбәтләр төрле вакыт була торгандыр. Сез күбрәк үзегез әйе дип торасызмы, яисә киресенчә инде үз сүзеңне бит үткәрмәскә дә мөмкин. Менә моңа нәрсә дип әйтер идегез? Ничек кирәк? Безме хатын кызга барыбер дә зирәклек тә кирәк инде. Зирәклек һәм мудрость, татарча ничек була әле? Хикмәтле булу дип әйтим. Шундый зирәклек, акыллы. Әйе. Һәрвакыт уйлап эш итәргә кирәк. Ират бит инде ул барыбер тәмле сүзне ярата, киләүне ярата. Менә зирәгә татарлар бит әйтмиләр, хатын кыз ул муен дип. Дөрестән дә, менә кичә генә дә бер выражение укыдым, әйме? Ират ул камыр шикелле дип. Әгәр дә син аңа теге пешрак кул белән әзерләмәгән килештә килсәң, аннан теге нәрсәдер әвәләп булмый дип. Әгәр дә син кулларыңны җуып, бисмилләңне әйтеп, анда теге тырышып, җайлап кына матур итеп эшлисең икән, аннан бик матур пирог чыга дип, әйме? Менә дөрестән дә бу сүзләр белән килешәм, хатын кыздан бик күп нәрсә тора. Хатын кыз ул инде гаиләнең төп ни дип әйтергә. Ничек дөрес була соң? Хатын кыздан бик күп нәрсә тора. Әгәр дә хатын кыз үзен дөрес итеп тотса, сүзләрен дөрес итеп сөйләшсә, һәм гаиләдә тынычлык та, матур тормыш та, балалар да әдәпле була, ул бит күбрәк синнән үрнәк ала. Шулай бит хатын кыз ул гаилә тынычлыгы аннан тора. Вот. Но гел әйе дип торуга килгәндә, мин кияүгә килгәч тә, барыбер борчыласың бит инде, кайната белән ничек яшәп булыр микән дип. Миңа Җәлил әти бер сүз әйтте кияүгә килгәч. Килен, син без әйткән сүзләргә ярар дип әйтте, үзеңчә эшлә диде. Уен көлке белән инде. Һәм барыбер дә бу сүздән ниндидер зур хикмәт тә бар, шулай бит инде. Әгәр дә гел тарткалашып, нитеп, үз сүзеңне, гел фикереңне әйтеп торсаң, ул бер дә матур да килеп чыкмый, аның нәтиҗәсе дә булмый.
Шуңа күрә миңа калса инде уйлап эш итәргә кирәк. Ир мәсьәләсенә килгәндә, барыбер ир кешенең дә күңелен гел үстереп тормыйчы булмый инде. Син булдырасың, син ир кеше, син молодец, Аллага шөкер, менә әле ярый, әле син бар. Чөнки ир кешене андый сүзләр канатландыра. Эй, син бары, синең кулыңнан булмый инде бу эш, син булдыра алмыйсың инде, эй, дип теге, мин үзем эшлим инде аны дип эшләсәң, ир кешенең теләге бетә. Әгәр дә аны гел үстереп торасың икән, матурым, син Аллага шөкер, ярый, әле син бар. Син менә шулай эшләгәнгә күрә, син тырыш булганга күрә безнең тормышыбыз матур индеме дип менә шулай итеп гел матур сүзләр әйтеп торгач, ир кеше канатланып китә ул. Тагын яхшырак булырга тырыша ул. Шулай. Менә безгә монда язалар, нинди акыллы Җәлил хәзрәт, һәм русчада язганнар, какой мудрый свекр дигәннәр. Дигән бик хикмәтле кеше инде, аны бөтен Татарстан белә бит инде. Ул үзе шаян телле инде, ул үзе бик хикмәтле, ул Аллага шөкер. Менә гаиләдә дә ул бик нык чагыла, әлхәмдүлилләh. Ярый, рәхмәт. Менә безнең коронавирус вакытында шулай өйдә калдык бит инде, самоизоляция булды. Ничегрәк моны гомумән кичердегез? Бөтенегез бер өйдә. Авылда да күбрәк чыгып булды, ләкин шулай да эшкә китүче юк. Бөтенегез бергә булдыгыз. Монда ничек кичердегез шушы вакытны? Һәм инде менә хәзер чыгып барабыз. Сезгә нәрсәдә булса бирдеме менә шушы вакыт? Нинди дә булса яңа бәлки уйларыгыз барлыкка килгәндер. Башкача тормышыгыз үзгәрдеме гомумән? Безнең тормыш анкатлык бик кардинально үзгәрде дип әйтә алмыйм, чөнки безнең авылда бит инде барыбер ишек алды бар, урамга чыгып сока сулап керергә була, хәл алырга була. Тем более әкрен-әкренләп бакча сезоны башлангач, безнең әни белән әти теге ешрак бакчада иде инде, безнең эшкә килгәндә, безнең барыбыз да шундый система белән эшлибез, безнең юк шундый режим, әйтик мәсәлән, китә сәгать 8-дә, кичке 5-тә кайта. Безнең беребезнең дә андый режим юк. Әни безнең пенсияда, әти безнең ул казый буларак инде Казанга, әйтик мәсәлән, атнага 3-4 тапкыр барып кайта, ләкин башка көннәрне өйдә мәсәлән, Без ничектер ияләнгән инде. Алмазның минем тоже режим белән эшли ул. То есть аның ненормированный график, ул 2 көн өйдә торырга мөмкин, 5 көн өйдә тора инде. Грузлар йөртә ул минем. Шуңа күрә ул мәсьәләдә без ничектер 24 сәгать өйдә бөтенебез дә тору теге ят нәрсә түгел инде. Безнең өчен проблема булмады. Единственная проблема садик эшләмәде. Садик, мәктәп эшләмәдеме, балалар һәр вакыт өйдә, гел балаларны көйләп, тем более иремнең сеңлекәшләре дә кайткан иде карантин вакытта, бездә яшәп тордылар инде. Анда бит Казанда урамга чыгып булмый, монда бакчада уйнарга мөмкинчелек бар инде. Карантин вакытында без 10 кеше яшәдек иде. Мәш килдек. 10 кешегә ашарга әзерләдегез инде сезләр. Ярый, менә монда безгә язалар, шундый матур татарча сөйләшәләр, татар телендә сөйләшүче блогерлар күбрәк булсын иде. Туган телебезне саклыйк. Рәхмәт бик зур. Әгенә бу сезгә бик зур рәхмәт. Дөрестән дә татар блогерлары бармак белән санарлык. Ни өчендер татарча соф сөйләшә белгән кешеләр дә рус телендә алып бара. Ул теге аңлыйм инде мин, наверное, рус телендә алып барган очракта аудитория күбрәк җыела. Шулай бит инде барыбер рус телен күп кеше аңлый, ләкин миңа калса инде барыбер дә ул үзенә күрә уникальность бит инде, ул татар телендә блогерлар әз бит. Шуңа күрә мин үзем дә бик телим, татар блогерлары күбрәк булсын дип. Чөнки менә безнең балалар да үсеп килә, алар да ниндидер блогерларны күзәтерләр, шулай бит инде. Татар блогерлары күп булса, безнең телебез үсәр иде, шулай бит. Телебез юкка чыкмас иде. Менә миңа да көн сайын диярлек рәхмәт сүзләре ишетергә туры килә, әле ярый сез татар телендә алып барасыз дип. Чөнки татар телен онытмаска, менә гел кабатлап торабыз. Алар минем сторисларны карыйлар да, күпмедер дәрәҗәдә татар теленә өйрәнәләр, шулай бит. Балаларга да татар телен өйрәтү теләге уяна диләр. Менә сине карагач, шуңа күрә мин теге Аллага шөкер сөенәм иде ул яктан, татар телендә алып барырга булганыма, чөнки блогны алып бара башлаганда әле мин рус телендә
алып бара башладым. Bir 3-4 ay, наверное, rus tilinde alıp bargan edim. Tekstlarını da Rusça yazam, storieslarını da Rus tilinde çürem и anları Totar tiline köştüm inemin. Bizge men de surayızlar, siz qaysi avuldan, Baltaş rayonu bir baş avuluşlar. Hem dağın bir suray var sizge. Qaysi blogerlarını yaratып qaraysiz? Men özüm in yaratkan bloger, ул bir bloger бар, ул өзі урыс, эме ул Иранға кияуге шыққан. Иранецка эме, и алар яшилер Иранда. И миңа шул хәтлек ошый аның блогы, ни өчен дигәндә, ул аны бик әдәпле, тәртипле алып бара. Менә була бит хатын-кызлар әйтик, теге урыслар арасында да анда теге шикылтап, анда ниндидер гел киемдер, нәрсәдер күрсәтеп, бу шул хәтлек урыс кызы булса да, шундай тәрбияле, шундай мәгънәле, аның постларын да бик яратып укыйм. Шундай матур итеп язам. Менә аны күзәтеп барам. Иң яраткан блогерым шул. Кристина Бо дигән. Ул дини илдә яши һәм андагы культураны күрсәтә ул, андагы отношенияларның кайнана-кайнаталар белән миңа менә ул ошый. Сез менә әйтеп киттегез, безнең балалар да qaysi блогерларны укырлар микән, аларга да татар блогерларын укырга кызык булыр дип. Мен әйтеп китәсем килә, безнең Сабантуй балалар студиясендә иктиздән без эшли башлыйбыз яңа медиа мәктәп ачабыз. Һәм анда блогерлык юнәлеше буенча шулай балаларны туплап, аларны биредә укытып, аларга нинди дә булса шушы юнәлештә эшләү өчен инструментлар биреп, аларга мөмкинлекләр биреп, һәм чын блогерлар белән аралашу мөмкинлеген бирәчәкбез. Сез ничек уйлыйсыз? Менә шушындый, әйтик, 7-8 көн эчендә укыта торган шушындый проектка, шушындый мәктәпкә балаларны җибәрер идегезме? Гомумән бу кирәкме? Һәм киләчәктә кирәк булыр микән менә шушындый эш? Татарча блогерлар алып бару мәктәбе. Ул инде балаларның теләгеннән дә тора, әгәр дә аларга ошый икән, бөтен кеше дә блогер була алмый бит, менә мин шуны да әйтәсем килә. Ул блогерство, ул бик зур хезмәт. Монда не только теге менә кеше белән аралаша да белергә кирәк. Анда бит инде зур аудитория белән эш итү бик зур җаваплылык. Син нәрсә күрсәтәсең? Беренчедән, син менә меңләгән кеше сине карый, һәм син ниндидер начар үрнәк күрсәттең дә, бөтен кеше сине кабатлый. Во-первых, дини күзлектән караганда сиңа аның зур гынахысы була. Шулай бит инде. Кеше синнән начарлыкка өйрәнә икән, ул бит инде яхшы әйбер түгел бит. Шуңа күрә аңа бик җаваплы һәм җитди карарга кирәк. Бу просто так анда кызык булган өчен генә ниндидер анда телесторислар төшереп, телепостлар язып, шулай бит инде ул инде яхшы эш түгел. Во-первых, үзеңне дөрес итеп тота белергә кирәк. Кешеләр белән аралашканда анда сиңа комментарийда да, директкада да теләсәң ди сораулар килергә мөмкин. Аның арасында була сиңа матур сүзләрдән начары да булырга мөмкин, шулай бит. Ләкин син аларга да начарлык белән түгел, яхшылык белән җавап бирә белергә тиешсең. Блогер кеше шулай бит инде. Ул җиңел эш түгел. И блогерство алып барганда һәр вакыт актив булырга кирәк. Монда синең ял көннәрең юк. Син ял көннәрендә дә обязательно нормальный кием рәвеш белән матур сүзләр сөйләп чыгарга тиешсең, авызыңны җырып, шулай бит елмаеп. Шуңа күрә бу бик зур хезмәт. Сиңа күрсәтергә ниндидер эшләрең дә булырга тиеш. Анда просто менә хәзер мин монда бардым, менә моннан кайттым дип кенә сөйләү түгел, син менә ниндидер аудиторияга файдалы информация җиткерергә тиешсең. Файдалы информацияны җиткерер өчен аны өйрәнергә кирәк, аны матур итеп бирергә кирәк, шулай бит инде. Бу җиңел эш түгел. Балаларга килгәндә мин җибәрер идемме дип. Мин җибәрер идем. Әгәр дә аларның сәләтләре бар икән, моның бернинди дә начарлыгы юк. Чөнки хәзерге заманда бу хәзерге заман коралы дип әйтер идем. Чөнки интернет аша шушы онлайн рәвештә бик күп эшләр алып барыла. Әйтик, даже бөтен бизнеслар хәзерге заманда менә кибетләр дә алар блогерлар белән эш итә. Шулай бит инде реклама мәсьәләсендә дә күп информация шушы блогерлар аша бирелә.
И мәсәлән, мин үзем дә блогер буларак интернет кибет алып барам бит инде, яулыклар сатам. Минем зур аудитория бар, миңа аны эшләүе җиңелрәк. Әгәр дә мәсәлән Сөйлеші мастер-класс күрсәтүче Альбина Фазлыева буларак күрә алабыз. Без сезне чакырак без алла бирсә. рәхмәт бик зур. Шушыларны балаларга сөйләп күрсәтерсез. Иншаллах насыйп булсын. Ярар. Сорауларыбыз бар, безнең әле вакытыбыз бар, ләкин тур эфир вакыты шикләнгән. Инстаграмда ни өчен Безнең 15 минут вакыт калды. Күлмәк модельләрен үзегез уйлап табасызмы? Бигрәк матур дип язганнар иде. Шундыйрак сорау. Күлмәк модельләренә килгәндә, без инде клиент белән бергә уйлыйбыз. Мәсәлән, миңа клиентка килә, ул стиленә карап, аның яшенә карап, характерына карап, шулай бит инде. Әкрен-әкренләп без аның белән бергә шул модельне төзибез. Мин үземнең киңәшләремне бирәм. Мәсәлән, кайбер кеше килә, ул үзеннән диләр модель итә, мин бит инде күз алдым әзрәк, аның фигурасына ул мәсәлән килешмәскә мөмкин. Күпмедер минем ул өлкәдә белемем бар. Һәм мин инде җайлап-җайлап әйтәм, сезгә лучше, наверное, менә шушындыйрак стиль килешер, менә шушындыйрак элемент лучше кертик, менә бу үзенчәлегезне подчеркнуть, например. Или же гәүдәдә бит инде бөтен кешенең дә минуслары да бар. Менә ул минусны ничектер яшереп, теге уңай якларны күрсәтә белергә кирәк. Җайлап-җайлап шуны бергә киңәшләшеп эшлибез. Biz менән дә тагын бер рәхмәт бик зур, тагын бер сораубыз бар. Кешеләрдә нинди сыйфатларны үстен күрәсез дигәннәр. Кешеләрдә нинди сыйфат? Гаделлек, бәлки, гаделлек, сабырлык. Миңа калса әдәплелек дип әйтер идем. Кеше үзен әдәпле тота белергә тиеш. Аннары тагын безгә язалар. Уйсапасызмы бу әйе бу мин? Пожалуйста, прямой эфирыгызны сохранить итәрсез әле дигәннәр. Сохранить итәбез, саклап калабыз без аны. Без аны 24 сәгать буена үзгәртә булачак, һәм соңыннан без аны IGTV-га саклап куячакбыз, һәм аны кирип карап булачак. Только эфир бетүгә сохранить сүзе чыкмый, поделиться в IGTV сүзенә басарга кирәк. Безгә ярдәм итәләр. Бик зур рәхмәт Раниягә дигән тыңлаучыбыз. Әйе, менә шулай эшләр бездә. Бик зур рәхмәт. Монсы әйе булды. Әлегә сораулар. Альбина, менә әйтегез әле, бик зур рәхмәт сезгә әйтәсем килә. Шундый җанлы, шундый милли татар теле бездә, шундый матур әңгәмә булды. Беренче чиратта сезгә Сабантуй журналы редакциясеннән, Сабантуй журналы укучыларыннан, Сабантуй журналын яратучы балалардан бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Менә шул әңгәмә барлык кеше өчен дә файдалы да булды, күңелле дә булды. Һәм siz o'zingizga tag'in nima sirov berar edingiz? Mana shu sirovni nishon bermadi ekan endi bu deb ayta olasizmi? Bir kichkinagina sirov. Bilmayman, aqli sirov yo'q kebek. Ya'ni O'zingizga bik zo'r rahmat chaqirganingiz uchun. Bik qiziqli әңгәмә булды дөрестән дә. Bu odamda mana bizning Василияпа рәхәт эфир өчен рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә үзегезгә дә. Bu odamda инде Алла бирсә безнең уразабыз тәмамланышлы бит. Мин шулай гаять ураза гаете булачак, ул безнең якшәмбе көнгә туры килә. Һәм бу инде зур бәйрәм. Шул бәйрәмне ничегрәк үткәрәсез? Нинди фикерләрегез бар буларны үткәрү турында һәм ул сездә ничек кабул ителгән? Аллага шөкер, бу инде Рамазан ае. Как бы менә шушы зур рәхмәт ае дип тә әйтергә була. Ул теге күңелне, организмны рәткә китерә торган ай дип тә әйтер идем. Бу инде завершение. Дөрестән дә Рамазан ае бик хикмәтле ай инде ул. Шуңа күрә аның белән саубуллашасы да килми. Икенче Рамазан аена хәрлек яшәргә насыйп булсын дип тә дуа кылабыз. Шулай бит инде. Бу дөрестән дә бик зур бәйрәм. Бик зур көн ул гает көне, и аны гаилә белән үткәрергә кирәк дип уйлыйм инде. Без елдан-ел гаилә белән матур тәмле ризыклар әзерләп, коймаклар пешереп, туганнар обязательно безгә кайта инде, әйме?
төп йорт булгач, килем-китем күп була инде. Үзебез дә әти белән әниләрнең хәлен белеп килергә ниятлибез, иншаллах. Менә шулай итеп ул безнең бик күңелле үтә. И безнең традиция гаеткә балаларга һәрвакыт бүләкләр алабыз. Менә кичә дә без Казанда идек, балаларга гаетне бәйрәм итеп, аның дөрестән дә зур көн икәнен аңлап үссеннәр өчен, аларга шундый праздничный атмосфера тудырыр өчен без ел сайын аларга бүләкләр алабыз. Менә кичә без аларга бүләкләр алып кайттык өчесенә дә, әлхәмдүлиллах. Мен сториста күрдем, ошондой зур коробкалар, ул коробка теге яңа бүлегеннән ким дә түгел, киресенчә артык дип әйтер, ошондой зур итеп ясалган, анда наклейкалар тышына, шулай бит иченә төрле әйберләр саласыз. Төрле бүләкләр алдык инде балаларга. Рәхмәт бик зур. Һәм инде Альбина ханым, сезнең журнал укучыларына теләкләрегез безнең гомумән редакциягә һәм шулай безнең балаларга нәрсә әйтергә теләр идегез? Бик зур рәхмәт, мине шулай зурлап, игътибар биреп, теге кунакка чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә эшегездә уңышлар. Менә шушы сезнең дә бит инде укучыларыгыз, аудиторияларыгыз теге бар инде күпмедер, шулай бит аларга файдалы белем, гыйлем биреп, аларны яхшы якка теге тәрбия биреп, шундый файдалы журнал булып калыгыз һәр вакытта да. Эшегездә уңышлар теләп калам. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә дә шулай ризалашуыгыз өчен, туры эфирга чыгуыгыз өчен. Киләчәктә дә әле бергә күрешербез, бергә аралашырбыз. Насыйп булсын. Проектның шулай кичкенә генә анонс итеп китәсем килә. Ел ахырында безнең шундый фикер бар. Әни блогерлар проектында катнашкан һәркемне яңадан балалар белән шушында Казанда биредә бергә җыеп, шундый зур очрашу үткәрергә дә ниятлибез. Шуңа күрә чакырып калабыз. Бик зур рәхмәт вакытыгыз өчен. Үзегезгә дә рәхмәт. Иншаллах, насыйп булса, күрешербез, килербез. Алла бирсә, шулай булыр. Рәхмәт, бик зур сау булыгыз, хөрмәтле укучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз. Сезгә тагын бер кат рәхмәт әйтәсе килә. Һәм Сабантуй журналына язылырга онытмагыз. Хәзер безнең подписка бара. Сез безгә язылыр өчен идәндә чыгарга кирәк түгел, бар, тик безнең турыдан-туры ссылка аша кирип, шушы Сабантуй аккаунтының шапкасының, профильның шапкасында ул бар, сылтама аша басып, кирәк җиргә, кирәк адреска Сабантуй журналын яздыра аласыз. Инде язгычларыбызда без самокат атабыз. Ярты елга язасыз, квитанцияны безгә җибәрәсез, һәм инде ишраклылык рәвештә без бер җиңүче билгеләячәкбез. Бик зур рәхмәт. Ярый, сау булыгыз. Пока-пока.